الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد zor günahlarның türlәренең 10-нчы төрен бүген алып китербез. Шушы зур günahларның 10-нчы төренә безнең керә Рамазан аенда сәбәпсез, гозерсез дигәндә авыз ачу, ягъни ашау эчү. Biz bilәбез, мусульман кешесе инде Рамазан аенда кояш чыкканча кадәр сәхәр тамамга инде ашап бетерергә тиеш инде. Һәм инде шушы ашау эчедән кояш батып, акшам намазына кергәнчә элек ашау эчедән тыелырга тиеш инде. Чөнки бу һәрбер мусульманга инде фарыз гамәл булып тора. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда әйтә: "Я айюһаллазина аману كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." Ey iman китерүчеләр, сезгә кадәр булган кавемнәргә фарыз булган кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз булды. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләмнең кавеменә хәтлек килгән пәйгамбәрләргә дә шушы ураза тоту гыйбадәте фарыз булган. Әмма ләкин инде безнеке кебек түгел, икенче төрле булган, әмма ләкин ул кавемнәргә дә шушы гыйбадәт инде фарыз булган иде. Һәм безгә дә инде Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм аша инде ирештерде шушы бөек гыйбадәтне инде, һәм безгә, безнең уммәткә инде фарыз кылды. Һәм шулай Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләм дә әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган сахих хәдисендә инде: "Бунял исламу галя хамс" диде. Ислам дине шушы 5 нигездән тора диде. Һәм беренчесе нәрсәдә? Шәһадәтун ла илаһа илляллаһ ва анна Мухаммад расулуллаһ. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы илаһи зат юк һәм Мухаммад аның илчесе дип шәһадәт бирү диде. Һәм иқамус сала, намаз уку диде. Һәм итаз закат бирү диде. Ва сом Рамадан. Һәм Рамазан аенда инде нәрсә? Ураза тоту. Ва хаджул байт диде. Һәм хаҗ кылу диде. Кәгъбәтуллаһга инде Мәккә шәһәренә. Һәм менә шушы ислам динендә инде фарыз булган гамәлләрне инде галимнәр әйтте, кем калдыра икән, мөмкинчелеге булып инде эшли алырлык хәлдә булып, ул зур гөнаһлы була ди. Ни өчен диде? Беренчедән шушы аят, шушы гыйбадәтнең фарызлыгы турында, кем фарызны эшләми, ул инде зур гөнаһка төшә. Һәм инде шушы хәдис безнең ислам дине үзен инде мусульманга санаган кеше инде шушы терәкләрен, шушы нигезләрен үтәргә тиеш иде. Һәм инде кем сәбәпсез калдыра икән, ул вакытта бу кеше инде шушы зур гөнаһ кылган була инде. Һәм шушы уразаның инде рөхсәт иткән вакыты бар, кайчан аны тотырга ярамый. Тутмаска рөхсәт ителә инде. Бу кеше гозерле кеше дип атала. Әгәр дә кеше сәфәргә чыкса, мәсәлән, аңа рөхсәт ителә инде Рамазан аенда инде ураза тутмаска. Бу кеше инде гөнаһлы булмый, зур гөнаһлы да булмый, кеше гөнаһлы да булмый, чөнки Аллаһ Тәгалә моны рөхсәт итә. Әгәр дә авырып китсә, әгәр дә кеше инде ширли башлады икән, аңа даваланырга кирәк, аңа уколлар алырга кирәк, дарулар эчәргә, үләннәр эчәргә кирәк. Шул вакытта шулай ук бу гозерле санала инде. Һәм менә шушы сәфәрдә дә булмаса, авыртуда булмаса, сау сәламәт була икән, бу инде Рамазан аенда ураза торырга тиеш. Әгәр дә шундый сәбәпсез, ялкаулык белән анда, яки анда эшем кала дип, шундый, чөнки эш гозер түгел бер кайчан да инде. Күрә, авыртудан һәм сәфәрдән башка инде ул уразасын калдыра икән, нәрсә дидек, ялкаулык аркасында яки эш аркасында бу кеше инде зур азапта була, зур гөнаһ кылган була инде. Моңа Аллаһ Тәгаләнең инде каты газабы булачак. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Муснад Имам Ахмад җыентыгында килә торган сахих хәдистә инде: "Рагиба анфу имраин адрака шаһр Рамадана фалам югфар лаху ди." Рамазан аена ирешеп тә әгәр дә гөнаһларыннан ярлыклаган рәвештә шушы Рамазан аеннан инде чыкмаса гөнаһлар гафу ителгән килеш бу кеше инде хәсрәттә булыр ди. Бу шулай инде куркыта, әле монда ураза тоткан кешене хәсрәт белән, кайгы белән Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм куркытты.
Әле бу ураза тоткан кеше. Әмма ләкин ураза тотып та гөнаһларны гафу ителмәсә хәсрәттә булады. Нәрсә әйтергә инде, әгәр дә кеше инде гомумән ураза тотмаска инде. Бу инде беренче чирәктә бу кешегә инде каты хәсрәт, каты инде Аллаһ Тәгаләнең газабы булачак инде. Һәм галимнәр менә шушы инде хадисларны җыеп, шушы уразаны сәбәпсез калдыручыларны инде зур гөнаһлар кылучылардан санап, шушы дәлилләрне инде кулланып, алар шушындый хөкем кылдылар инде. Һәм инде менә бу безнең инде шушы 10нчы дәрәҗәдә тора инде гөнаһларның зурлыгы ягыннан инде. Һәм без беләбез икән, әгәр дә кеше ураза тота ала икән, ул сау-сәламәт икән инде, біз аларга инде матур гына инде йомшаклык белән аңлатырга, җиткерергә тиешбез инде. Әгәр шушы биргән ризыкларыңның, Аллаһ Тәгалә биргән шушы ниъмәтләргә шөкер итеп, кадерен белер өчен Рамазан аенда ураза торырга кирәк дип инде. Әгәр дә тотмыйсың икән, син зур гөнаһ кылган буласың, һәм инде шушы хәлең бик куркыныч дип җайлап кына без аңлатырга тиешбез. Кем инде белмәгән, шушы ялкаулык белән калдырган икән, мондый кешегә инде тәүбә кылырга кирәк инде. Һәм тәүбә кылгач инде Аллаһ Тәгалә һичшиксез инде мондый кешене инде кичерә. Һәм кайберәүләр инде сорау бирәләр, мәсәлән, инде кеше исламга килә, динне тота башлый, дингә хәтлек аның тотылмаган уразалары калган. Моны нишләтергә диләр инде. Монда галимнәр әйтә, шушы дингә килгәнче гөнаһларыңны Аллаһ Тәгалә кичерә ди, гафу итә ди. Моны киредән инде кайтарасы юк ди. Чөнки уйласаң, аны кайтарып бетереп тә булмый. Чөнки мәсәлән, кеше 30 яшьтә дингә килә икән, албит балигатькә ирешүдән шушы намазның инде фарызларын үти башларга тиеш. Анда 30 яшь булсынмы, 40 яшь булсынмы, анда бик күп җыелган була, калган гомерен уразада үткәрергә тиеш була, әгәр дә инде када кыласы булган. Шуңа күрә галимнәр әйтә, дингә хәтлек булган инде шушы гөнаһларын Аллаһ Тәгалә инде кичерә ди, гафу итә ди инде. Шуңа күрә әгәр дә кешенең инде калган уразалары була икән, бу вакытта инде тәүбәгә килеп, Аллаһ Тәгаләдән инде гафу сорап инде калган гомерендә инде шушы уразаларны инде тотырга тиеш инде. Һәм гозерсез ураза тотудан сакланырга тиеш. Чөнки нәрсә дидек, бу зур гөнаһлар төркеменә керә, һәм Аллаһ Тәгаләнең инде каты газабы була. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәсрәттә булачак диде мондый кеше инде. Һәм тагын бер нәрсәне әйтергә кирәк инде. Бу хадис безнең килә Бухари җыентыгында. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Мен лам яда кауля зури вал амалу биһи вал җахлу фала хаҗатан лиллаһи би ан яда ат-таама ваш-шараб." Һәм ураза тотканда Аллаһ Тәгаләгә ди, шушы кешенең инде ди ашау эчүдән тыелуы кирәкми ди, әгәр дә ул бозык сүзләрне, начар гамәлләрне калдырмаса ди, аңа Аллаһ Тәгаләнең инде шушы ашау өчен калдырудан бернинди хаҗәте дә юк ди. Менә уразаның инде төп максаты ди, бу фарыз Рамазан аендагы фарыз уразага да кагыла, бу нәфил уразага да кагыла. Әгәр дә кеше ураза тота икән, ул ашау эчүдән генә тыелырга тиеш түгел, нәрсә? Начар, бозык сүзләрдән дә һәм шулай ук төрле гөнаһлы гамәлләрдән дә тыелырга тиеш. Һәм менә шушы ураза дигән сүз, ул гомумән бөтен тәнебез тыелырга тиеш, ураза торырга тиеш. Ул теле белән гайбәт сөйләүдән дә, кеше тикшерүдән дә, сүгенү сүзләреннән дә, күзе белән дә, анда шәрә хатыннарга һәм гомумән ят хатыннарга караудан да тыелырга, ураза торырга тиеш. Колагы да начар сүзләр ишетүдән, гайбәт сүзләр ишетүдән, җыен кирәкмәгән буш сүзләр тыңлаудан да колагы ураза торырга, тыелырга тиеш. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгалә бернинди хаҗәте дә юк ди, әгәр дә шушы гамәлләрне калдырмый икән ди, ашау эчүдән генә калдырудан аңа берни хаҗәте дә юк ди. Шуңа күрә ураза тотканда инде без иң беренче чиратта гомумән тәнебез белән ураза торырга тиешбез инде. Ашау эчүдән генә тыелырга түгел, гомумән бөтен тән әгъзалары белән бөтен гөнаһлы гамәлләрдән дә тыелырга тиешбез. Күзләребез дә, колакларыбыз да, авызларыбыз да, телләребез дә, кулларыбыз да, аякларыбыз да инде. Шуңа күрә бу ураза тотканда да әле шушы кагыйдәләрне, шушы таләпләрне без үтәргә тиешбез инде. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля тәүфик хидаят бирсен безгә, Рамазан айларына җиткереп инде
шушы уразаларны тотырга һәм якыннарыбызга да, инде туганнарыбызга да тәүфыйк һидаят бирсен ие. Шушы бөек гыйбадәтне үтәргә, калдырмаска һәм инде шушы Аллаһ Тәгалә риза булган гыйбадәтне үтәп, фирдәүс җәннәтләренә кергән насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.